Шулай итеп имандашлар белән һөйләшкәндән һуң алар минең өчен дуа кылдылар һәм мин дә тәүбәгә килү дуаһын әйттем инде. Хәзер Айса мәсҗидтә кабул иттем үземнең коткаручым һәм Хоҙайым итеп. Иртәнсәк, икенче көндә иртәнсәк мөгъҗизалар башланды. Мин аңа тиклем пиво һәм тәмәке пиво сәйне тәмәке тартырга ярата инем инде. Хәзер иртәнсәк тордым да тәмәке тартырга булдым. Әсе тартып булмай, тын етмәй, тын кысыла аптыраным. Пивоны эсәйем дип, әрәм булмаһын дип. Аныһын эсәм, аныһы әсе тәмһеҙ, әсегән күк. Түктем инде. Хәзер бер уй килде. Булар мине сихырлаганнар дип. Хәзер мин аларга барып күрмәгәннәрен күрһәтәм дип инде. Шундай идея белән эшкә тотындым. Янда ел һәпәреп йөрөйм магазин алдында. Эшләремде бетердем дә, шул вакытта мине икенче мөгъҗиза. Аллаһ Тәгалә икенче юлга барды. Асылы булмаска, андый кешеләргә йомшак булырга. Хәзер үзем туктаттым. Көн шулай үтте. Икенче көнне өй төркеменә сакырдылар. Бардым, һөйләштем, ошол мөгъҗизаны һөйләп бирдем. Алар шатландылар. Аллаһка шөкер, дан һәм шөһрәт дип кычкыралар инде. Мин дә шатланып киттем. Ярай, Алла булгас. Хәзер якшәмбе көне гибрәтханага сакырдылар. Анда бардым. Анда тагы да тәүбәгә кердем. Вакыт һөйләп беткәннән соң. Тәүбәгә килеп, анда гибрәтхана алдында 100дән ашу кеше йыелган, төрле милләт халкы, урыстар гына түгел, татарлар, башкортлар, чуаштар, мазыйлар, 12-13 милләт халкы инде. Шуннан шу вакытта минең арка һөягем авырта ине. Авыр күтәрә алмай инем. Аннан кайттым да, бер-ике атла йөрдем. Авыртканым кителмәй, авыр туктар күтәрәм. 50 килограммда ашау 10 шәкәр туктары магазинда бушатам. Арка һөягем авыртмай, билгә көз төшмәй, күндә атлап киттем. Тагы бер мөгъҗиза булды. Шулай итеп, йөри торгас, көннәр үтә барды. Миңа бирелгән ярты ел әллә кайчан үтеп китте, 2 ел булып китте, 2 ай булып китте. Хәзер киске дуганан кайтып килгәндә, миңа бик капыл гына кыен булып китте. Минең бавырым капыл гына авырта башланы һәм хәлем бетте, һәүешкә килеп китте, укшыта башланы. Хәзер имандашларым бергә килә, алар миңа ярдәм иттеләр. Эстем, был һауҙы, саҡҡына бер һауҙы эстем дә, еңеләйеп ҡалды инде. Өйгә ҡайтып киткәйнек, йәшәгән урынға, анда ап-аҡ тас ултыра. Шул тасҡа барып ҡостом. Ап-ҡара әшәке шыйыҡса сыҡты. Хәҙер ниндәйҙер ғәләмәт сыҡты инде. Үҙем бер нәмә әйтә алмайым. Уҡшыта, әллә әсе, әллә инде ниләр. Ауылда бер нәмә әйтеп булмай. Аңым менән генә әйттем инде. Аллаһ Тәгалә, был һинән булһа мине ҡалдыр, һинән булмаһа үлтер дип. Былай эҙләнеп йәшәгем килмәй дип. Шул саҡ ҡан ҡыҙара башланы, һыуға әйләнде. 1-2 минут самаһы булғандыр инде был мөгъжизә. Хәзер үземә шуның рәхәт булып ҡалды. Имандаштарым шаҡҡаттылар, быны күреп. Келеп сәй эстек тә инде ятып йоҡланым. Беренсе төн мин рәхәтләнеп йоҡланым инде. Элек дәнем шешенеп бөткәйне. Бауыр ауырыуы бик шешенгелеккә бирелә. Бөтә аяҡ-ҡулдар шешенгәйне. Мында рәхәт булып ҡалды. Иртә саҡ торҙом. Минең бауырым ҙур ине инде. Беленеп тора ине. Бауырым хәҙер әлеге ваҡытта ултырам, шул аптырап киттем, ҡурҡтым, нәмә булды икән тип инде. Миңә әйтәләр ине, Лаҡмай бауырымды киҫәкләп ҡоҫа башлайһың дип.
шайтта уйлап куйдым инде. Үземнең табибка звониттем. Исемде әйтмәдем. Айтам, минең бауырым кадәр югалган. Ничек югалган тинендә, тиз генә килми әти. Мин йөгердем. Дәваханага бардым. Үземнең регистратурага үземнең карточканы һорайым да. Таба алмайлар. Архивтан сыгардылар. Анда язылган үлгән дип. Һәм кып-кызыл ике һыдык язылган. Аларда аптырай, мин кирип киттем. Бардым да хәзер табибларга. Табиблар аптырайлар. Һин әле исәнмени ул дип. Мен үлгән икән, килмәгәс, үлгән икән дип уйлайбыз. Икенче бер табиб әйтә. От шәп, безнең дарулар һиңа бик ярдәм иткән. Мин әйтәм инде, миңа һинең даруларга файдаһы булманы. Мин Аллаһ Тәгалә ярдәм итте, мин Аллаһ Тәгаләгә ышана башланым. 2 ай йөрим инде гәүдәханага. Аллаһ Тәгалә генә мине коткарды дип. Хәзер бер табиб әйтә, һиңа ничә яшь? 36. Һин шунда әкияткә ышанаһыңмы? Мин иларсиккә әйттем, юк, мин әкияткә ышанмайм, Аллаһ Тәгалә тере, мин Аллаһ Тәгаләгә ышанам, мин Аллаһ Тәгалә генә аякка бастырды дип инде. Алай ярый туганым. Тыныслан, бар мына анализлар тапшыр һәм үзи үт. Анализлар тапшырып, кан, башка анализларда һәм үзи үттем инде. Күпмер вакыт үткәс, кирдән килдем, булар карайлар аптырашта. Минең бауырым урында, сак кына үзгәрештер бар. Каным таза, әшәке түгел. Шунда мин шатланып кайтып киттем. Хәзер вакытта мин укып йөрим. Изге ярма өйрәнү. Мәктәбендә укып йөрим инде. Бер ел укгандан эшкә урнаштым. Эшкә урнашырга барырга булдым инде. Хәзер дәваханага бардым да, медосмотр үтеп йөрим. Шул вакытта biz үтеп беттем дигәндә, миңа туберкулез таптылар. Рентген төшкәнем, анда туберкулез таптылар инде. Мин аптырашка калдым. Вакытта минең белән үз имандаш яшәй иде. Алар бөтенләй туберкулездан авырыйлар иде. Хәзер мин кайттым инде, кайгыга баттым. Ничек була инде ул дип. Аптырашта калдым. Курка башладым, хәзер кайда барам мин? Кайдан мин акча эшләй алам? Үземнең тормышымда көтөр өчен. Аллаһ Тәгалә һин юктыр дип тә уйлай башладым. Кайткас, өй төркеменә бардым инде. Ул юма көне иде. Өй төркемендә анда имандаштар миңа безнең өй төркеменең алдынгыһы әйтте инде, кайгырма, һәр дуа кылабыз да, Аллаһ Тәгалә һине үзе шифалай. Ярайтында алар миңа дуа кылдылар, уратып алып мине. Якшәмбе көне гәүдәханага дуа кылдылар. Дүшәмбе көне мин туп диспансерга киттем. Туп диспансерда анализлар биреп, рентген үтеп, кабаттан элекке рентген, яңа рентген үтеп, сагат 12-га тикен көтеп утырдым инде. Андагы табиб сыктыла, сакырып алды. Мин кирдем. Ник моңху тейинде. Мин ниндәй булырга тиеш, шундай авыру булгас. Һиңа авыруың юк. Миңа туберкулездан башка үпкәмдәге тагы 2 диагноз куйганнар. Алама диагноз. Аларда юкка сыккан. Ничек инде юк. Мин моны иманга, Аллага ышана бирүче кеше. Иманым етиңкеремәй. Инде гәүдәханага йөрим. Шунда миндә иман юлында. Ул миңа кулын бирде дә, мин ошонда эшләгән сакта, мындай аягында булмаган дип кайтарып берде. Һинең үпкәң, балаларның үпкәһе күк, тап-таза. Мин беренче тапкыр төшкәс беренче этажга кычкырып бердем. Аллаһ Тәгалә, дан һәм шөһрәт һиңа дип, бөтә тавышка кычкырдым. Бөтә кеше аптырана, кемдер миңа бу дурак булды микән дип күрһәттеләр инде, кемнәрдер көлделәр. Мин шатланып кайтып киттем.
дауаханаға барып, медосмотрды үтеп, ішке орнаштым. Стройкалаштаным, бір жыл өткәс, андағы йылдық медосмотр вақытында менің үпкәмдә тағы бір ауыру таптылар. Мәнә уже рак ауыруы. Біріндей дилер булманы, андай рак деп әйтәрдәй. Шулайда бір дауаханала үттім, медосмотр, икенче дауаханала үттім, һәм онкология диспансерына барып, анда үттім. Шулайтып, һәрбірі өзінің диагнозын қойды енді. Шулайда 2 ел буена, 2008 һәм 10 елға келе мен шул табиптар қарамағында болдым. Шул диагноз қойғандан соң, ярты ел өткәс, біздің гибадатханала бір кешегә қан берергә кәрәк ине. Ә мен 2003 елдан инде рус әйткәндә почетный донор России қан беріп, өмір бойы деген 18 яштан бері қан беріп бардым енді. Қан беруге болдым. Өзімде ошондай диагноз қойылғанын ұмыттым дегенде енді барып қан бердім балалар дауаханасына. Анда айтты, менен шундай диагноз қойылған. Ярайды текшеріп қарарлы. 2 ай өткәс мені шақырдылар. Сенің қаның тап-таза. Анда лейкоцитлар, тромбоцитлар, шул хәлләрем каймак күк. Таза, матур, шундай андай тромбоцитлар, лейкоцитларны күргәндә юк ине дип әйттеләр табиптар.